Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шуп шарны чыгарачаклар, кунакханәне тургызачаклар, кунакханә янгынының нәтиҗәләре нинди? ОРВИ очраклары арта, шалда гриппка каршы вакцинация дәвам итә. Яршалда кытышкыч янгын булды. Кара төтен баганалары ерак комплексларда да күренгән. У 4-нче катлы Комарунс кунакханәсе бинасында була. Бу вакытта аның эчендә 70тән артык кеше булган. Алар кунаклар һәм хезмәткәрләр. Барысы да исән-сау кала. Бирдә безнең төшерү төркемендә эшләде. Евгения һәм Екатерина кочаклашалар һәм мөгъҗиза белән исән калуларына шатланалар. Кызлар Шаллыга Саранск шәһәреннән килгәннәр һәм алар сөйләвенчә барысы да бик тиз булган. Алар иң кыйммәтле әйберләрен генә алып урамга чыгып йөгергәннәр. Бигрәк тә кызлар хайваннарын саклап кала алуларына шатлана. Главное спасли, потому что питомцем проживали. И выбежали на улицу через задний вход. И увидели, что идет очень сильный такой, дым черный прям. И подошли сбоку здания, увидели, что все крыльцо уже в огне, все полыхает. Я увидела, что моя машина стоит рядом, я ее побежала завести, там уже все летело, вот этот огонь и какие-то, я не знаю, что это, осколки, какие-то вещи. Нам на самом деле повезло, потому что крыло, в котором мы проживали, осталось практически нетронутым, единственное, наверное, крыло. Поэтому сейчас нам уже сотрудники отеля вернули все наши вещи, рабочие документы, и это ценно. Поэтому большая благодарность. Гадәттән тыш хәлгә 4-нче класс бирелгән, бу югары янгын куркынышы. Ут телләре яшен тизлегендә җәелә. 4 катлы бина төтен һәм ут белән капланган була. Янгын шул кадәр көчле булган ки, аны күп кенә комплексларда яшәүчеләр күргән. Сильный пожар был, да, очень сильный. Особенно дым черный, там крыша, видать, смола это горит. Вот она сильно горела. Отельдән 52 кунак һәм 20 хезмәткәр эвакуацияләнгән. Зыян күрүчеләр юк. Шулай ук алар арасында балалар да юк. Всех быстро вывели из здания, разместили в рядом стоящих зданиях, в том числе здание Дома мебели. После этого предоставили автобусы для того, чтобы перевести в те отели, куда мы договорились расселить этих постояльцев. Прокуратура хезмәткәрләре янгынга китергән барлык нечкәлекләрне тикшерәчәк. Надзорное ведомство с привлечением профильных специалистов выяснит причины и обстоятельства случившегося, а также даст правовую оценку соблюдения требований пожарной безопасности. Представители прокуратуры проследят за эвакуацией гостей, персонала отеля, организацией их временного размещения и питания. Гадәттән тыш хәлнең сәбәбен әле ачыкларга кирәк. Диспетчер пультына янгын турында хәбәр иртәнге 9 сәгать 40 минутта килгән. Ул вакытта 3-нче һәм 4-нче катларда түбә һәм җылыткыч янган. 11 сәгать 5 минутта утны сүндерәләр. Янгынны сүндерүгә 81 кеше һәм 25 берәмлек техника җәлеп ителгән. Янгын мәйданы 4000 квадрат метр тәшкил итә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген аппарат киңәшмәсе вакытында Чаллы мэры янгын чыккан кунакханә хуҗаларына ярдәм итәргә кирәклеге турында хәбәр итте. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, кунакханә шәхси булса да ярдәм итәргә кирәк. Шәһәрдә булган хәлләргә битараф булырга ярамый. Безнең төшерү төркеме кабат гадәттән тыш хәл урынына китте. Посмотрите, вот этот номер находится как раз под очагом пожара, где он начался. Если обратите внимание, то есть пожар затронул только окно, видимо, оно лопнуло от высокой температуры. Кунакханәнең генераль идарәчесе Наталья Ступарик түшәм генә эрегәнен белдерде, башка бер нәрсәдә зыян күрмәгән. Аның сүзләренчә, ут фасад буйлап бара, җылыткыч ялкынны тотып тора. В общей сложности мы уже примерно можем сказать, что где-то 20% от той общей площади поражено, конечно, пожаром. Это несколько номеров выгорело. И, собственно, вот эта зона лобби-бара и вход. Да, и фасад, конечно же, тоже подлежит сейчас реконструкции. Ресепшн һәм лобби барларында түшәмнәр, электр үткәргечләр эрегән. Тик ачык янгын монда булмаган. Спа үзәге бөтенләй зыян күрмәгән, хәтта ут исе дә юк диярлек. Аны киләсе атнадан эшләтеп җибәрү планлаштырыла. Ресторанга косметик ремонт кирәк, аны ачу ноябрь ахырына билгеләнгән. Хәзер персонал барысын да тәртипкә китерә, юа. 3-нче этап кунакханәне эшләтеп җибәрү номерлар фонды, ул да хезмәткәрләр мәгълүматлары буенча 80% сакланган. Все вещи раздали, чтобы люди могли улететь на самолетах, паспорта. То есть у нас из сгоревшего один ноутбук, у клиента, да, из 52 человек один ноутбук, у кого-то там тапочки, заколочки. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, игътибар юнәлтергә һәм бизнеска ярдәм күрсәтергә кирәк. Есть необходимость
стороны муниципалитета подключиться и оказать посильную помощь владельцам отеля «Камрумс». Мы вчера довольно подробно обсудили этот вопрос и осмотрели само здание. Возможно, в самые короткие сроки его привести в рабочее состояние. Муниципалитет ярдәм күрсәтергә әзер, нәрсәләр кирәк булачагы хакында хуҗалар үзләре хәбәр итәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда ОРВИ ауруның артуы күзәтелә. Бу хакта бүген мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Рөстәм Нигъманов сөйләде. Салкын тиеп авыруга каршы тору өчен шәһәрдә гриппка каршы вакцинация да дәвам итә. Толырак калдагы материалда. Пандемия башланганнан бирле лабораторияда расланган яңа коронавирус инфекциясының 31 меңнән артык очрагы теркәлгән. Шәһәрдә бер провизор госпиталь эшләвен дәвам итә. Медицина учреждениеләре штат режимында эшли. Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Рөстәм Нигъманов сүзләренчә, хәзерге вакытта шәһәрдә грипп очраклары теркәлмәгән, ләкин ОРВИның бераз үсеше күзәтелә. ОРВИ отмечается небольшой рост. Обращаемость в поликлинические учреждения и приемное отделение инфекционной больницы незначительное увеличение отмечается. До 100 человек обращения в приемное диагностическое отделение Набережно-Челнинской инфекционной больницы. Хәзерге вакытта шәһәрнең медицина учреждениеләрендә гриппка каршы вакцинация дәвам итә. Шул ук вакытта укучыларның көзге каникуллары да башланды. 62 пришкольных лагеря и 5 загородных лагерей получили санитарно-эпидемиологическое заключение на функционирование данных лагерей. Все сотрудники обследованы на ковид и допущены к работе с отрицательными результатами. Роспотребнадзор вәкилләре билгеләп үткәнчә, шәһәрдә халыкны гриппка каршы вакцинацияләү эшен көчәйтергә кирәк. Вакцинация планы 60%-ны тәшкил итә. Прививканы 1 декабрьгә кадәр барлык өлкәннәр поликлиникаларында ясатырга мөмкин. Лилия Газина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда сыйфатлы аяк киемен түбән бәядән кайдан табарга, бигрәк тә киң табан, зур үлчәмле яки сөяк чыгып торган аяклыларга туры килгән аяк киемен табып булмаганда. Җавап бар. Белоруссия аяк киемнәре ярминкәсендә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча. Белоруссия аяк киемнәренең уңыш сире сыйфат, уңайлылык, табигыйлык һәм гадилек, киң үлчәмләре үз хыялыгыздагыны табарга мөмкинлек бирәчәк. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен аяк киемнәре ярым ботинкалар, ярым сапогилар һәм сапогилар. Данная модель женских ботинок изготовлена из мягкой кожи, которая не стесняет ваши ноги и дарит удобство и комфорт. Подкладка и стелька из шерсти гарантирует сохранение тепла даже в самые морозные дни. Благодаря шнуровке можно отрегулировать полноту подъема и затем с удобством пользоваться боковым замком. Белоруссия җитештерүчеләре ярминкәсендә узын һәм киң аяклылар өчен дә модельләр бар. Уңайлы үкчә, мозольле һәм чыгып торган сөяк кебек уңайсызлыкларны онытырга мөмкинлек бирәчәк. Хорошая обувь, нормально, понравилось, померил все. Ну, хороший, белорусские все говорят, хорошая обувь. Я и осенние, и зимние, и ботиночки все время у них беру. Жду, когда они приедут. По моим ногам комфортные, потому что у меня диабет. Я взяла широкую зимнюю, а сейчас буду приходить, вот осеннюю буду брать. Она очень удобная, практичная и очень долго носится. Күргәзмәдә өс киемнәре дә тәкъдим ителә. Күн курткалар, дубленкалар һәм пуховиклар. Очень хорошее, качество хорошее. И как будто по мне шили. Вот. Так что, ну, сейчас обувь еще подберу на зиму. Сыйфатлы аяк киемен арзан бәядән Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Газина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Продсклад «Победа». Грудинка свиная аппетитная, гордость мясника 115,90. Сок томатный «Райское лето» 79,90.
Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А.